Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулилләһи ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Чираттагы хәдистә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Инна Аллаһ Тәгалә итталаа галя әһли бәдрин фәкал Игъмәлү ма ши'тум фәкад гафарту ләкум. Хакыйкатьтә Аллаһ Бәдр сугышында катнашучыларга карады да, Ни теләсәгез, шуны эшләгез, мин сезгә барысын да гафу иттем, диде. Бәдер сугышы Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм катнашкан беренче сугыш мөшрикләргә карата. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм һәм сәхабәләр бу сугышта ислам динен яклап, ислам динен яклап көрәштеләр. Һәм Аллаһ шушы сугышта катнашучыларга, мөселманнарга әйтте, нәрсә диде? Ни теләсәгез, шуны эшләгез. Ни теләсәгез, шуны эшләгез. Мин инде сезгә барысын да гафу иттем, диде. Шуңа күрә инде без бүгенге көндә кулыбыздан килгәнчә гамәлләр кылырга тиешбез. Бигрәк тә ислам динен яклау буенча. Ислам динен яклау, ислам динен тарату буенча. Әгәр дә үзең ислам динен тарата алмыйсың икән, ислам динен таратучыларга, гыйлем таратучыларга булыш. Аларны якла. Төрле авырлыклардан, начар сүзләрдән, начар кешеләрдән. Һәм бәлки шушы гамәлең сәбәп булыр, Аллаһ Субхана Тәгалә сиңа әйтер, нәрсә дип? Ни теләсәң, шуны эшлә. Мин инде сиңа гафу иттем дип.